Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. М4 микрорайоны территориясында яшәүчеләрнең җир кишәрлекләренә су үтте. Район җитәкчелеге нинди карарлар кабул итә? Монда күтәрелсә yüзәбез, кимә белән. Язгы чакырылыш башланды. Төбәгебез ир-егетләре армия сафларында хезмәткә әзерме? Предельный возраст призыва на военную службу подняли до 30 лет. Әлмәттә, авыл җирлекләре арасында чираттагы спартакиада узды. Ул гаилә елына багышланды. 54-нче спартакиадага катнашырга дип килдек. Быелгы яз күп кешеләргә кар күләме һәм язгы су басулар белән истә калачак. Ял көннәрендә М4 микрорайоны территориясендә яшәүчеләрдә әлеге авырлыклар белән очрашты. Су дәрәҗәсе күтәрелү нәтиҗәсендә су аларның җир кишәрлекләренә үтә. Район башлыгы әлеге хәлне махсус контрольгә ала. Толырак Алсу Нуриева материалында. Без хәзер М4 микрорайонында. Биредә төнле автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре үз эшләрен башкарган. Әмма җир кишәрлекләрендә су һаман бар һәм ул урыны белән 40 сантиметрга кадәр җитә. Зәфлүнә Вәлиуллина биредә су инде бер атна тора. Ул базга, теплицага һәм куюга үткәнен билгеләп үтте. Кимүе күренми, киресенчә көн саен урам буенча алга таба арта ди. Йөри алмыйбыз. Чыга алмыйбыз. Юлдан кире алмыйбыз. Сусыз утырабыз, рәхмәт булсын волонтерларга китерделәр әлдә. Шул суның нәрсә зыяны? Монда күтәрелсә yüзәбез, кимә белән. Территорияда су басуга каршы чаралар дәвам итә. Юлны түшәү буенча эшләр башкарылган инде. Хәзер территориядан су суыру алып барыла. Белгечләр су басу 2 өлештән тора ди. Беренче өлеш шәһәрдә һәм якын тирәдәге торак пунктларда кар эргән вакытка туры килә. Безнең районда беренче этапның иң югары ноктасы 4 һәм 5 апрельдә булган. Ул вакытта Долазия елгасында су дәрәҗәсенең максималь күтәрелеше күзәтелә. Ял көннәрендә су 30 сантиметрга кими. Хәзер кыр, урман һәм ерак торак пунктларда кар эргәндә уза торган икенче этап бара. В городе создано 7 штатных спастов, которые... Шәһәрдә штаттан тыш 7 пост булдырылган. Алар көн саен 2 тапкыр сәгать 7-дә һәм кичке 4-тә үз постларында суның дәрәҗәсен тикшерә. Шуннан соң әлеге хәлгә анализ үткәрелә. В водоемах различных на своих постах. Соответственно, идет доклад в дежурную диспетчерскую службу, и проводится анализ данной ситуации. Икенче этап бер атнага соңрак бара дип билгеләп үтә белгечләр. Су басу мөмкинлеге булган зоналар махсус контроль астында. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Россиядә армия хезмәтенә язгы чакыру башланды. Рәсми мәгълүматлар буенча хәрби хезмәткә 150 мең ир-егет алыначак. Шул исәптән Россия Федерациясенең кораллы көчләре сафын Ознакай районының 70 егете тулыландырачак. Ознакай шәһәренең хәрби комиссариатында узган комиссия утырышы хакында коллегаларыбыз сюжетында. Хәрби комиссар Руфат Гайнетдинов белдергәнчә, бу чакырылышта район буенча барысы 300-гә якын ир-егет медицина тикшерелүе үтәчәк. Наши призывники и призывники вообще Российской Федерации, они не будут привлекаться. Безнең егетләребез махсус хәрби операциядә катнашмаячак. Ознакай районы буенча хәрби хезмәткә 18 яшьтән 30 яшькәчә булган 70ләп егет чакырыла. Бу үзгәреш 2024 елның 1 гыйнварыннан үз көченә керде. Ягъни хәрби хезмәткә алынуның яшь чикләве 30 яшькә кадәр күтәрелде. 1 января текущего года. То есть предельный возраст призыва на военную службу подняли до 30 лет. Чакыру пунктына килүче егетләр арасында Шәкән авылы егете Антон Юцев та бар. Ул хәзерге вакытта Әлмәт шәһәрендә геофизик һөнәре үзләштерә. Хәрби комиссариат аркылы машина йөртүчегә дә укый. Я сейчас учусь в Альметском политехникумі. Мин хәзерге вакытта Әлмәт политехник техникумында укыйм. Шулай ук хәрби комиссариат аркылы С категориясына бушлай уку мөмкинлеге дә килеп туды. Укуны тәмамлагач, шушы һөнәр буенча армия сафларында хезмәт итәргә телим.
Шақырылыш комиссиясы составында шулай ук мәгариф идарәсе, хукук саклау органнары, сәламәтлек саклау органнары вәкилләре дә бар иде. Бүгенге беренче чакырылышка 20дән артык егет килде. Алар апрель ахырында армия сафларына озатыла башлаячак. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәттә Лимонад фән фестивале узды. 9-нчы ел рәттән 1-нче лицей-интернат социаль-икътисади, табигый, фәнни һәм гуманитар юнәлешләрдәге төрле проектларны тәкъдим итә. Фән фестивалендә безнең төшү төркеме дә булып кайтты. 3, 2, 1, поехали! Ну что, фестиваль «Лимонад» науки, науки «Лимонад» является открытым! С чем у вас, друзья? Проект эшчәнлеге һәм техник иҗат лабораториясе. 1-нче номерлы лицей-интернатны шулай дип атарга мөмкин. 4-нче сыйныфтан 11-нче сыйныфка кадәрге балалар 12 номинациядә катнашып үзләренә кызыклы булган юнәлешләр буенча проектлар тәкъдим иттеләр. Балаларда бу кызыксынуны күргәч, алар көне буе эшләргә әзер. Гадәттә үй эшләрен эшләгәндә шулай түгел, ата-аналар да мине тасдиклар дип уйлыйм. Һәм аеруча менә балалар проектларны сайлаганда аларның үз ниятләре, үз кызыксынулары бар. Аны күргәч, балалар үз проектларында гына түгел, башка фәннәрдә дә үсә. Фестивальдә лицей тәрбияләнүчеләре генә түгел, республиканың башка төбәкләреннән барлык теләүчеләр дә катнаша алды. Чарада барлыгы 25 мәктәп катнашты. У нас нет проигравших и победивших. Монда җиңүчеләр дә юк. Башка мәктәпләрдән катнашучыларны чакыруыбыз да бер-берсенең чыгышларын карап чагыштыру өчен. Бу тәҗрибә һәм элемтә урнаштыру, үз предмет өлкәләрендә яңа белемнәр алу. Пообщались. То есть это некое такое налаживание общения и контакта. Татнефть ярдәме белән чара быел 2 локациядә үткәрелә. Туган лицейннан тыш фестиваль кунакларны Альметрика бинасына да кабул итте. Татнефть хәйрия фонды директоры Ренат Мамин фикренчә, мондый фестивальләр балаларны фәнни-техник иҗатка җәлеп итү, аларның кызыксынуын һәм яңа ачышларга омтылу теләген үстерү өчен зур роль уйный. Бу аларның профессиональ формалашу, үсеше өчен бик файдалы булачак, чөнки тулаем алганда компания белем бирү экосистемасын формалаштыра. Аның кысаларында Татарстан Республикасының бөтен икътисады өчен кадрлар әзерләячәк. Татнефть компаниясе өчен генә түгел, гомумән төрле тармаклар һәм белгечләр өчен. Специалистов абсолютно в различных отраслях. Балалар үз белемнәрен тамашачыларга тәкъдим итте. 8-нче сыйныф укучысы Марсель укудан тыш вакытын лабораториядә үткәрә. Ул үсемлекләрне, аларның никадәрле тиз үсүен күрсәтергә ярата. Мәскәүдә узган бөтен Россия ярминкәсендә катнашып, биолаборатория үсемлекләрен тәкъдим итеп, мастер-класс күрсәтергә дә өлгергән. Мин күбрәк химиягә тартылганга махсус туклыклы мөхит әзерләргә яратам. Ул желе формасында һәм без анда үсемлекләр утыртабыз. Жюри әгъзалары балаларның проектларын социаль-гуманитар фәннәр, математика һәм мәгълүмати технологияләр, табигый фәннәр, мәктәп һәм социаль эшкуарлык, техника һәм машина төзелеше, Лего линиясе буенча ярышлар, фәнни-популяр лекцияләр, мастер-класслар номинацияләрендә бәяләде. Ләйсән Галиева, Энҗи Хасашина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Калабызда йөкле ханымнар өчен бәйрәм оештырылды. Россиядә йөкле хатыннар көне әле былтыр гына барлыкка килде. Аны елына 2 тапкыр, 7 октябрьдә һәм 7 апрельдә билгеләп үтәләр. Нур яшьләргә психологик ярдәм үзәгендә булачак әниләр өчен бу көнгә багышланган акция узды. Алар үзәк буйлап экскурсия үткәрделәр. Биредә алар стресс хәлен җиңеләйтүнең һәм эмоциональ халәтне баланска китерүнең төрле ысулларын белделәр. Булачак әниләргә төрле ял итү ысулларын тәкъдим иттеләр. Шулай ук кунакларга тавыш терапиясе үткәрелде. Изге Рамазан айында иң күркәм күренешләрнең берсе ифтар. Ознакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллинда һәр Рамазан айында шәһәрнең Ак мәчетендә ифтар ашы оештыра. Быел да анда мул табын әзерләнде. Бирегә район һәм авыл җирлекләре җитәкчелеге, имамнар, ураза тотучы райондашлар җыелган иде. Рамазан айында Коръән укыту, ифтар кылдыру иң яхшы гамәлләрдән хисапланыла. Барлык гөнаһлардан паклану, күңелләрне сафландыру, якын булган кешеләрнең кадерен аңлау ае бу. Шәһәрнең Үзәк мәчетендә җыелган мөселман кардәшләр алдында Вәлиулла хәзрәт Галимов вәгазь укыды. Рамазан айы килә дә килде елга.
12 ayның солтаны биләр, 12 ayның солтаны 11 ай буена көтәбез без аны. Район башлыгы Марсель Шайдуллин катнашучыларга иң изге теләкләрен җиткерде. Ураза тотучыларга саулык, сәламәтлек, башлаган һәр эштә уңышларга ирешүләрен теләде. Гамәлләр белән Алла Тәгаләдән сорап, тынычлык сорап, тормыш сорап, барыбызга да, безнең гаиләләребезгә, балаларыбызга сорап, шулай матур итеп яшәргә язсын. Бердәм булып, бер-беребезне хөрмәт итеп, ярдәмләшеп, матур итеп яшәргә Алла бирсә. Шәһәр мәчетләрендә Рамазан аеның 1нче көненнән ифтар ашлары уздырыла. Бу эштә җирле депутатлар, мәчет әһелләре, халык зур активлык күрсәтә. Эшләребездә дә җиңеллеккә насыйп әле, хәерле язлар килеп, яхшы инде шушы уңышлар җыеп алырга барыбызга да инде җиңеллекләр, бәрәкәтләр насыйп әле. Башкаларыбызда да, һәм дә инде малларыбызда да киң бәрәкәтле мул ризыклар насыйп әле. Ифтар кунаклары мул табыннар артында сыйланып, аралашып утырдылар. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Мәскәүдә ирекле көрәш буенча Россия беренчелеге тәмамланды. 3 көн илебезнең барлык төбәкләреннән 18 яшькә кадәрге 260 кыз келәмдә осталыкларын күрсәтте. 57 килограммга кадәр авырлык категориясендә 41 спортчы арасында авыр көрәштә Әлмәтле Арина Алексеева лаеклы бронза медален яулый. Без алтын артыннан барып, бронзаны алсак та, медаль генә түгел, кыйммәтле тәҗрибә һәм алга таба эшләргә зур мотивация да алдык, дип билгели Аринаның тренерлары. Зәйдә исә ирекле көрәш буенча Ачык Республика турниры узды. Анда 200-дән артык спортчы катнашты. Әлмәтле Илмира Никитина үз авырлык категориясендә җиңүче булды. Амира Шәмсуллина, Ленара Габдрахманова, Аделина Чухно һәм Агдалина Сагдеева колабызга 4 бронза медаль алып кайта. Узган ялларда Габдрахман авылы спорт ярышлары үзәгенә әйләнде. Биредә Әлмәт муниципаль районының авыл җирлекләре арасында 54-нче спартакиада узды. Әлеге гаилә елына багышланган чара сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау һәм авыл халкы арасында дуслык бәйләнешләрен ныгыту максаты белән оештырылган иде. Быел катнашучыларга нинди ярышлар әзерләнгән һәм кайсы авыл җирлекләре җиңүчеләр исемлегенә керде? Бу хакта алдагы минутларда. Бәйрәм белән. Быел ярышларда районның авыл җирлекләреннән 26 команда 8 спорт төрендә үз көчләрен сынап карый алды. Тантаналы ачылышта район башлыгы Тимур Нагуманов әлеге спорт бәйрәменең ярты гасырлык тарихы булуын һәм яхшы традициягә әйләнүен билгеләп үтте. Спартакиада проводилась практически всегда при любых условиях. Спартакиада нинди шартлар булуына карамастан һәр вакыт үткәрелде һәм чынлыкта да бу бик шәп традициягә әйләнде. Мин безнең монда бергә җыелып аны саклап дәвам иткәнебезгә чын күңелдән горурланам һәм шатланам. Продолжаем ее поддерживать и развивать. Икенче ел рәттән спартакиадада хезмәткә һәм оборонага әзерлек уеннары үткәрелә. Аларга озынлыкка сикерү, корсак мускулларын ныгыту күнекмәләрен ясау, идәннән этлү һәм утырып басу күнегүләр комплексы кергән иде. Быел бу кызыклы спорт төре үзенә күбрәк яңа катнашучыларны җыйды. Яшьтән үк бик күп спорт видларында катнашам. Быелны инде по мере возможности готовада катнашырга килдем. Яңа чыгарылган вид спорта дип әйтгәндә 54-нче спартакиадага катнашырга дип килдек. Традиция буенча иң күп тамашачыларны үз янында армрестлинг түре җыйды. Кул көрәшләре арасында хатын-кызлар да күп. Аларның берсе Әминә Крылова. Ул спартакиадада 3нче ел рәттән катнаша. Гер күтәрү һәм армрестлинг белән күптән түгел генә шөгыльләнә башласа да, ел саен призлы урыннар ала. Безнең белән үзенең серләре белән уртаклашты. Самое главное в армрестлинге это сама техника и Армрестлингта иң мөһиме техника һәм тән авырлыгыңны дөрес итеп юнәлтү. Барысы да кулны сындырып яткырырга ярата. Шуңа иң беренче чиратта кулны сындырмасыннар өчен тырышырга кирәк. Бу бик авырта беренчедән, икенчедән бу җиңелү дигән сүз. Чөнки кулыңны кире турайтып булмаячак. и второе, это чистый проигрыш будет, потому что руку ты не выпрямишь обратно. Гер спорты буенча ярышларда шул ук дәрәҗәдә тамашачылар җыйды. Монда иратларга авырлыгы 48 кг, хатын-кызларга 16 килограммлы герне баш өстеннән күтәрергә кирәк иде. Яңа Нәдер авылыннан катнашучы Рамил Зәкиев билгеләп үткәнчә, бу төрдә мөһим рольне дөрес әзерлек уйный. Бу спорт түре миңа ютубтан карап, кеше күтәргән күреп миңа ул бит ошады. Үзем дә
Күтәрергә теләк булды инде. Шуннан китте инде, спорт залда күтәрә башладым. Беренче очередь инде разминкасы кирәк яхшылап. Подготовка була тиеш инде физически. Интеллектуаль сәләтләрен катнашучылар шашка һәм шахмат буенча ярышларда күрсәттеләр. Гөлназ Сафиуллинаны шашка уйнарга әтисе балачакта өйрәтә. Хәзер ул башлангыч сыйныф укытучысы булып эшли һәм үзе дә укучыларында бу уенга кызыксыну һәм мәхәббәт тәрбияләргә тырыша. Әзерләндем, мин 2 атна әзерләндем. Димәк, ничәдер ел уйнамаган идем. Но мин шахмат мәктәптә шахмат балаларга идем, преподаю инде. Спартакиада программасында шулай ук йөзү, аркан тарту һәм пневматик винтовкадан ату булды. Катнашучыларны авылларында халык саны буенча 3 төркемгә бүлделәр. Беренче төркем 1000 һәм аннан да күбрәк кеше яшәгән авыл җирлекләре. Икенче төркем 700 1000 кадәр кеше. Өченче төркем 700 кадәр кеше яшәгән авыл җирлекләрен үз иченә алды. Ярышлар нәтиҗәләре буенча беренче төркемдә җиңүче Миңнебай авылы, икенче урында Габдрахман, өченче урында Түбән Мактама командасы булды. Икенче төркемдә Тойсуган, Бишунча һәм Новотроицкий авыл җирлекләре командалары призлы урыннар яулады. Өченче төркемдә Сиренькино, Кама Исмәгыйль һәм Васильевка авыл җирлекләре җиңүче булды. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Сәламәт булыгыз һәм безнең белән калыгыз. Әлегә шулар, Миллинә Хәсән һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.